Tep problema bepkem gazsız turabız. Nujolanabız indi. Bugün de pila bile utun kisebіз, utun jogabız. Ana bit alıp kirge de kile jandırga da. Mana şuşular uңайlansa ne? 83 яшьлек Соня апа 22 йорт хуҗалыгы булган иске авылда яшәүче өлкән кешеләрнең берсе. Бүген ул бөтен авылдашларның уртак теләген җиткерде. Бийек агачларга яшеренеп, яшеллеккә күмелеп утыручы матур торак пункт булса да, район үзәгеннән еракта урнашкан иске авылда яшәүчеләр әле бүген дә кышка утын әзерләргә мәҗбүр. Районны тоталь газлаштыру тәмамланган булса да, әлегә районыбызда зәңгәр яугылыктан файдаланмаучы 3 авыл бар. Җаваплы затлар белән берлектә халык гәзерләрен тыңлаганнан соң, район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузеров проблеманың хәл ителәсенә өмет уятты. Газны мин тырышам ясарга. Баштан газ, план проект төзергә тиеш. Тырышам эшләргә мин, шалып калыгыз. 33 йортлы Каракүл авылында яшәүчеләр дә кичкенә авылларына табигый газның килеп җитүен тели. Әмма моннан да кискен проблемалары бар. Юлсызлыктан тәмам туйган Каракүллеләр бүген юл сорап район җитәкчесенә мөрәҗәгать итте. Беттенесі инвалид, никакой келіп жетәлі скорый помощь никогда яңгыр болса қытың алына шығарға бір қоя барып болмай егіласың, тоясың. Яшәүчеләр сүзләренә караганда юл төзелеше кайчандыр бер башланган булган. Күтәртелгән юл бу турыда сөйли. 600 метрга сузылган юл тасмасы асфальтланган трассага тоташа. Район башлыгы шушы аралыкта юл салу программага кертеләчәк һәм киләсе елда чынга ашачак дип белдерде. Программага кертеп калдырсак, 16 елга юл мәсьәләсен решать итәргә тырышабыз. Всё, киләсе елга. Әмәне кеше Камышлыда яшәүчеләр быел көз үк яңа юлдан йөри алачак. Биредә Казан шәһәрне ПКМ җәмгыяте авыл кешесенең күптәнге хыялын тормышка ашыра. Күл аша чыгып йөрер өчен тимер бетонлы күпер өчен фундамент салынган инде. Барлык эшләр дә технологиягә туры китерелеп сыйфатлы башкарыла дип подрядчы оешма мастеры. Димәк, кеше Камышлылар күп еллар дәвамында асфальт юлга сөенеп яши алачак. Дорогу начали строить в начале августа, 1 августа. Юл төзүне 1 августта башладык. Озынлыгы 1560 метр. Ул кеше Камышлы авылына кергән җирдән башлана, мәктәп янына кадәр сузыла. Иң элек җир эшләре башкардык. Кара туфрак чыгарылды, карьердан балчык китерелде. 18 см киңлектәге ком җәелде. Георәшәткә салынды. Ул вак ташка туфракка күмелергә ирек бирми. Юл тасмасын билгеләнгән киңлектә тотып тора. 16 см киңлектә вак таш түшәлде. Барысы да тигезләнеп тыгызлангач, өстенә асфальт җәеләчәк. Рядом за деревней карьер.